Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Һава торышыннан сынау, бакчачылар температураның үзгәрүе уңышка тәэсир итәр дип борчыла, ничек яшелчәләрсез калмаска. Җинаятьне ачарга яки җәмәгать тәртибен бозучыны табарга булышалар. Чаллыда акыллы домофоннар урнаштыру дәвам итә. Юллар киңәйтелә, машина кую урыннары арта. 45-07 йортында яшәүчеләр ишек алды бәйрәме уздырды. Бу җәйдә һава торышы бакчачыларны сынаудан туктамый. Аномаль эсселек урынына яшенле яңгырлар килә. Бакчачылар температураның үзгәрүе уңышка тәэсир итәр дип борчыла. Ничек яшелчәләрсез калмаска, Айзилә Шаймөхәммәтова сөйләячәк. Температураның кискен үзгәрүе аркасында кыяр өлгерә алмый ди Нурлыхыда Әхмәтшина. Бакчачы сүзләренчә, быел җиләк тә җыя алмаганнар. Ханым кышкылыкка кыяр һәм помидорлар, тузап салатлар әзерләп булмас дип борчыла. Һава торышының кискен үзгәрүенең сөенечле яклары да бар дип билгеләп үтә Чаллылы. Яңгыр суы совсем икенче. Biz көн сайын менә суны сибәбез, biz җирне генә катырабыз бердән. Икенчедән чәчәкләр совсем икенче төрлегә әйләнәләр, үзебезнең су белән. Яңгыр яугачтан чәчәкләр аша иркенәеп, матур булып китәләр. Июльнең беренче яртысында Чаллыда коры һәм эссе һава торышы бакчачыларны үсентеләрне сугару өчен ешрак бакча участокларына барырга мәҗбүр итә. Шуңа күрә алар яңгырны түземсезлек белән көткән. Без дождя и урожая нету. Но спасибо нашему председателю, что вовремя всегда дает воду. Вот. Из-за этого у нас есть урожай. Но воды мало, дождя надо. Дождя надо, конечно. Как же, дождя нет и ничего не будет. И на урожай, и на здоровье, дышится легко. И полило хорошо. То, что мы поливаем, это уж другое, а дождь это уж естественное. Очень хороший дождь прошел. Синоптиклар фаразлавынча, бу атна ахырына кадәр Татарстанда һаваның максималь температурасы 25 градустан артмаячак. Ожидается прохладная и неустойчивая погода. Временами будет отмечаться дождь. Температура в ночные часы ближайшие 3 ночи прогнозируется от 11 до 14 градусов, а днем ожидается от 21 до 25 градусов. Мондый тотрыксыз һава торышында бакчачыларга уңышны мөмкин булган суыклардан сакларга һәм кирәк булганда ашламалар кулланырга киңәш итәләр. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Ел ахырына кадәр Чаллының күп катлы йортларында 7000-гә якын акыллы домофон урнаштырырга планлаштыралар. Кайбер очракларда җайланмалар җинаятьне ачарга яки җәмәгать тәртибен бозучыны табарга булыша. Ләкин акыллы домофоннар булмаган йортларда әле күп. Шәһәрдәшләр аларны урнаштыруларын телиләрме? Бу хакта алдагы сюжетта сөйлибез. Шәһәрдә акыллы домофоннар бушлай урнаштырыла. Күп кенә чаллылар фикеренчә, алар подъездга кемнең керүен һәм йортның башка яшәүчеләре кемгә ишек ачканын күрә ала. Бу бик уңайлы, бигрәк тә вандализмга каршы көрәштә ди чаллылар. Если совершаются какие-то преступления, где-то полиция может отследить. Это, мне кажется, нужная вещь. Нужно, конечно, чтобы чужие к нам не ходили, да. А то кто попало, заходит. Конечно, нужен. Почему? Не знаю, так полезнее даже. Я вот по телефону могу видеть, кто ко мне приходил. Хәзер инде 814 йорт домофоннар белән җиһазландырылган. Бу ел ахырына кадәр 7000 панель урнаштырылачак дип билгеләп үттеләр мэрияда. Мы не взимаем за это плату за установку домофона, но, естественно, за установку телефонных трубок, если они необходимы, домофонных трубок в квартиры и проводку сетей, которые не проложены, поскольку их там никогда не было, да, есть определенная плата. Программаны гамәлгә ашыру барышында шәһәрдә домофоннар булмаган подъездлар күп булуы ачыкланган. Хәзерге җайланмаларда югары технологиялы видеокамералар каралган. Киләчәктә аларны ашыгыч хезмәтләр чакыру һәм идарәче компания белән элемтә тимәсе белән җиһазландыру планлаштырыла. Иске домофоннарны акыллыларга алыштыруны 15 декабрьгә кадәр тәмамларга планлаштыралар. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Һәр 4нче чыгарылыш укучысы бердәм дәүләт имтиханы буенча югары баллар алган. Бу хакта матбугат конференциясе вакытында башкарма комитетның мәгариф идарәсе башлыгы Рөстәм Хуҗин хәбәр итте. Ул шулай ук быел барлык предметлар буенча күрсәткечләр Россиянекеннән югарырак булуын да өстәде. Кичәге укучыларның укырга кая барырга җыйнулары турында алдагы материалда.
Нәфис Сәлихов балачактан ук хоккей белән мавыга, шуңа күрә аның алдында һөнәр сайлау мәсьәләсе тормаганда. Егет әле кайда эшләргә теләвен хәл итмәгән. Ул мәктәп яки өстәмә белем бирү учреждениесе булырга мөмкин. Ләкин менә юнәлешне билгеләгән. Факультет физической культуры, потому что увлекаюсь спортом, занимаюсь хоккеем. И спорт – это здоровье, в первую очередь, жизнь. Нәфис Сәлихов туган шәһәрендә калырга карар кылган. 11нче сыйныф укучылары арасында үткәрелгән сораштыру күрсәткәнчә, аларның 71% республика вузларына, шул исәптән Чаллыга да керергә җыена. Чагыштыру өчен узган ел мәктәпне тәмамлаучыларның 67% шундый теләк белдергән. Моннан тыш автошәһәргә Татарстанның башка шәһәрләреннән һәм районнарыннан абитуриентлар да килә. Мы приехали из города Нурлат. Мы выбрали направление педагогический. Но переживаем. Охота, чтобы она поступила. 9нчы сыйныф укучыларына килгәндә аларның бары тик 40% гына мәктәптә укуын дәвам итәргә һәм 10нчы сыйныфка барырга тели. Калган 60% һөнәри белем бирү учреждениеларына керүне өстен күрә. Чаллыда андый уку йортлары 17, тик аларның 10сында гына бюджет урыннары каралган. В этом году и мы, и со стороны республики постарались максимально увеличить количество бюджетных мест в государственных колледжах и техникумах, чтобы наши ребята получили возможность бесплатно учиться и получить профессию. Ритеп ябыштыру җитештерү, ритеп ябыштыручы, монтажчы, ОТК контрольләре һәм башка күп кенә һөнәрләр буенча бюджет урыннары бар. 15 августка кадәр кабул итү комиссияләренә документларны тапшырырга кирәк. Файзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Мотор ишек алды өчен тәмле төшке аш. Чаллыда бу инде яхшы традицияга әверелде. Шәһәрдәшләребез төзүчеләргә яңартылган ишек аллары өчен рәхмәт белдерәләр. Чираттагы бәйрәм 45:07 йорты янында узды. Нинди ремонт эшләре башкарылганы турында тулырак безнең материалда. Бу ишек алды бер юлы 3 йортта яшәүчеләр өчен исәпләнгән 45:07, 08 һәм 09 йортлары. Биредә юллар киңәйтелгән һәм ремонтланган, машина кую урыннары саны арттырылган. Чөнки бу машина йөртүчеләр өчен иң зур проблемаларның берсе булган. Козьи тропы сегодня превратились в пешеходные дорожки полноценные, асфальтированные. Установлены 72 скамейки, 72 урны. Вот. Ждем сейчас мафы детские, еще придут детские разные, будем ставить и спортивные тренажеры, и детские. Эш әле тәмамланмаган булса да, халык бик канәгать. Миңа барсы охшай. Мен шушы урамда 41 ел яшеймен. Бындай галәмәтне күргән юк иде әле. Шундый охшай, шундый мотор. Егетләргә шул хәтта без бик зур рәхмәтле. Алар иртәнге сагат 6-дан алып 10-га хәтле эшләделәр. Очень много зеленой зоны, где прогулочная зона. Хорошие тротуары, что можно 2 коляски спокойно разойтись. Дети катаются на скутерах, на этих самокатиках катаются. Жители довольны. Конечно, не бывает без нюансов. У кого-то лишняя лавочка, кому-то эту лавочку не надо. Работаем. Урегулируем все. Әлегә 45нче комплекста яшәүчеләр өчен дә, төзүчеләр өчен дә бәйрәм. Өстәлләрдә өйдә әзерләнгән ризыклар, үз бакчаларыннан яшелчәләр, пироглар. Төп сый исә ишек алдында әзерләнгән пылау. Что добавляли? Мясо добавлял, рис. Вы же сами знаете рецепт плова-то примерно. Отличается только наличием зерен кориандра. 45нче комплекста яшәүчеләр шундый күңелле һәм тәмле төшке аштан соң төзүчеләр тагын да яхшырак эшләячәкләренә ышана. Эшләр инде әз калган, балалар мәйданчыкларының барысына да диярлек ком салынган. Тиздән кечкенә архитектура формалары урнаштырылачак. Файзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 17 по 22 июля. ТЦ Грин, 1 этаж. Остановка Глобус. Путевки горят, а ехать не в чем. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Пора в аэропорт. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Спрей для волос Леката 17 в одном за 310 рублей. Казань-Экспресс. Продсклад «Победа». Сок апельсиновый «Райское лето» 96,90. Колбаса вареная классическая от Метцлер 119,90. Требуется домработница на постоянной основе 919 628 99 95.